Билдәле булуын район билемеләрендә юлдарды төзекләндерү, күп участкаларда асфальт төшәү эшләре бара. Барлыгы 25 км юлдар төзекләндерү күзалланган. Бүген бындай эшләр төп трасса Өфе ягыннан киткән авылларда, кала урамдарында алып барыла. Тулырак безнең артабанга язмала. Юл тормышыбыз көзгүһе диләр. Уларның төзеклеге төбәктең социаль торышын билдәләй. Был яһәттән Баймак юл ремонтлау төзү идаралыгы зур эшләр башланы. Хезмәт коллективы Баймакта гына түгел, күрше райондарда ла юлдарды төзекләндерә. Баймак юлчылары Сәрмана-Менгилде Баймак трассаһындагы Хакмар авылы араһындагы 3 км юлга асфальт япмаһы түшәгән. Сибай-Акъяр Ишмырда Карамалы юлы төзекләндерелгән. Шулай ук Сибай-Баймак араһы даими күзәтү астында тотыла. Хәзерге көндә менә без восстановление обочины бетеп атабыз. Планируем кусырга Сибай-Баймак араны, онда 2 км восстановление дорожной одежды. Шимас. Шан планируем Бикеш авылында, планируем Темес авылында. В данный момент безнең эшләр эшләнә ата Сибайман Күсе трассасында 15 км капитальный ремонт дорожного покрытия. Тендерлар еще буласак. Пландар быелга дур. Баймак калаһы юлдарының торышы бетәбез дилә борсый. Был тәңгәлдә төзекләндерү саралары күрелһә лә башкараһы эшләр бихисап. Быел каланың байтак кына урамдары төзекләндерелде. Бында якынса 1 километрлык эш башкарылган. Уның эш күләме артык зур да түгел, ләкин күптән төзекләндерү талап иткән урамдардың яңгыруы халык өчен зур уңайлыктар туздырды. Юл ремонтлау эшләрде башкару менән беррәттән предприятиенең хезмәт коллективтары кышкы әзерлек эшләрен дә алып бара. Техника ремонтлана. Алда торган һынауҙарҙы ла юлсылар һынатмай уңышлы үтер дип ышанабыҙ.